Эфирде аңалықлар вақты студияда Алсын Нұриева исермісіз бүгінгі шарылышының төп темалары. Заманша биология сыйныфлары, экология өлкөсіндегі проектларны тұрмышқа ашыру девам ете. Мұнда біздің оккайын, тігінде шешеклер, мұнда кустикларыбыз утыра. Қолабызда джаз бейремі. Библия нефть креатив кеңлігінде ұстаханелер ұйыштырылды. Я благодарю этот форум за такую прекрасную возможность. Бар балдақлар, Ознақайда халық орағойлы күніне бағышланған бейрем шарасы ұзды. Ғайлы ғымыр-ғымырге яшайышының башланғышы болды. Ол кішінің түп тірегі, ғайлы ол жылылы, мәхәбәт, ышаныш ұшағы. Зифа Балакин урамында капиталь түсіклендіру башланған. Ленин урамына Шевченкаға қадар юлда йөрүне индешіклерге де үлгіргенлер, һәм тәртипке китіре башлаганнар. Юл тулысынча ябылмаячак, бір яғынан түсіклендіру барғанда, икенче яғынан узарга мөмкин. Юл хезмәткәрләре эшне ай ярым дәвамында тәмамларга ниятлиләр. Будет такие виды работ: фрезерование, демонтаж бордюрных ограждений. Иске юл үслігі бітіру процесі бордюрлы құймаларны, құйы қопқашларын түсіклендіру кебек іш түрлері башқарылашақ. 120 метр су ағызу системасы һәм 3 яңғыр жиғыш урнаштырылашақ. Асфальтның үскі қатлама салынашақ. И 3 дождеприемника. Все бортовые камни будут заменены. Будет заменен верхний слой асфальта. Бүгін шәһәрнең 100-ден артык ұйышма һәм оқу йортлары вәкилләре кеше Шевченко урамындагы өмәдә катнаштылар. Зифа Балакин урамыннан Юнус Әминов урамына кадәрге бүлемтек шәһәр халкының уртак тырышлыгы белән чистарырга да өлгерде. 2 ай ішінде шәһәр урамнарын кыш дәвамында тупланган шөп-шардан һәм пычрактан чистарту, ишегалды территорияләрен, юлларны, биналар һәм турак йортлар фасадларын, балалар мәйданчыкларын тәртипкә китерү планлаштырыла. Шулай бүген 12 оешма бердәм рәвештә өмәгә чыкты. Алар кирәкләр, себеркеләр тотып, шәһәрдә чисталык һәм тәртип урнаштырдылар. Руководство ВУП ГУАТ собрала наш коллектив. Бу участоктагы юл буендагы пычракны җыярга дип шәһәр автомобиль юллары идарәсе җитәкчелеге безне бирегә җыйды. Без шатланып ризалаштык. Біз шәһәр халкына үрнәк күрсәтергә телибез. Сайлаган участокны җыештырып, гаиләләребез белән чиста яшәр өчен, шулай итеп һава да чистарачак. Убирать определенные участки, которые они выберут, чтобы наши дети жили в чистоте. Ну и, по крайней мере, воздух чище у нас. Шәһәрне җыештыруда ел сайын әлмәтлеләр үзләре, шәһәр предприятиеләре һәм оешмаларының хезмәт коллективлары да актив катнаша. Шәһәр паркларына һәм скверларына, урамнар буендагы яшел зоналарга аерым игътибар биреләчәк. Экология өлкәсендәге проектларны тормышка ашыру нигезендә Татнефть компаниясе зур өлешен кертә. Шулай шәһәр мәктәпләрендә микроклонлаштыру ысулы белән чыгарылган үсемлекләр үстерү лабораторияләре белән заманча биология сыйныфлары эшләп килә. Мәктәп биолабораторияләр программасы бер юлы берничә мәсьәләне хәл итә. Шәһәрне яшелләндерә, биологик төрлелекне торгыза һәм укучыларда тотрыклы киләчәкне саклау өчен кирәкле экологик фикерләү тәрбияли. Беренче лицей укучылары яшь сихерчеләр кебек стериль пробиркаларга тормыш биреп, микроклонлау ысулы белән яңа үсемлекләр чыгаралар. Балалар микроклонлаштыру лабораториясе белгече Назилә Вәлиева җитәкчелегендә туклыклы мөхит әзерлиләр. Дальше. Давай просмотрим. Мы здесь, смотри, слабая корневая пока система. Туклыклы мөхит кухня бүлмәсендә әзерләнә. Аннан соң үсемлекне утырту өчен витаминнар һәм барлык кирәкле ингредиентлар булдырыла. Витаминнарны капсулаларга төяп, туңдыргыч камерага җибәрәләр. Здесь все очень стерильно. Ребята, в общем,
Пыяла ишек артында ламинар бокс, анда үсемлекләр клонлана. Хәзер мәсәлән балалар ак каенны клонлаштыралар. Әзер үсемлекнең барысы да барлык күзәнәкләр белән манипуляцияләр турыдан-туры үткәрелә торган бүлмәгә озатыла. Монда ландшафт дизайны өчен кулланылган гейхера, ак каен, триплоид усак, декоратив хоризонтема, җиләк һәм башка күп төрле үсемлекләр бар. Вакыт җиткәч, барлык бу үсемлекләрне Ризаэддин Фәхретдин исемендәге татар гимназиясендәге теплицага күчерәләр. Микроклонеры для ребят, конечно, тяжеловато, бесспорно. Балалар өчен микроклонлаштыру әлбәттә авыррак бирелә, ләкин шуның хәтле дәртле балалар бар араларында. Әгәр дә килеп чыкмый икән, мин кабат килсәм ярыймы диләр. Мин әйтәм, әлбәттә, һәр вакыт сынап карарга кирәк үзеңне. Беренче тапкыр килеп чыкмаска мөмкин, аннан соң килеп чыгачак. Минем хәзер биолабораториядә гел эшләп йөри торган 7 кешем бар. Постоянно именно посещает биолабораторию. Балаларның күтәренкелеге һәм үз сүзлелеге килеп чыккан авырлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Без лабораторияларыбызда агачларны утыртабыз, аларны карыйбыз, яңадан клонировать итәбез. Монда безнең ак каен, тегендә чәчәкләр, монда кустикларыбыз утыра. Татнефть һәм яшь биологларның уртак тырышлыгы белән нефть төбәге яшеллеккә күмелә, укучылар белем генә түгел, табигатьнең саклауга үз өлешләрен кертү мөмкинлеге дә ала. Ознакайда төрле югарылыктагы олимпиадаларда җиңү яулаган мәктәп укучыларына район башлыгы гранты тапшыру тантанасы узды. Онда укучылар белән бергә аларның әтиәннәрен, олимпиадаларга әзерләгән укытучыларны да зурладылар. Уку алдыңлары белән безнең коллегаларыбыз да аралашты. Агымдагы уку елында фәннәр буенча олимпиадаларның мәктәп этабында 1015 укучы, муниципаль этапта 1877 укучы катнашкан. Бүтән Россия олимпиадасының төбәк һәм республика олимпиадаларының йомгаклау этабында район өчен 253 укучы катнашып, 102се җиңүче һәм призер булган. Бүтән Россия олимпиадасының йомгаклау этабында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында катнашучыларны сәламләүгә шатбыз. Олимпиадаларда иң күп призерлар әзерләүче мәктәп 5-нче урта мәктәп. Биредә барлыгы 12 укучы бүләккә лаек. Олимпиадаларда 18 призлы урын алганнар. Фәнис Ибатуллин татар теле һәм әдәбияты буенча призер булган. 7-нче класстан ук мин татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиадаларда катнашам. Күп кенә җиңүләргә ирештем. Бу кызыксыну минем балачактан башлады. Минем әбием әкиятләр күп кенә татар халык әкиятләрен сөйләде. Шуннан әдәбияттан кызыксынып китте, мәктәпкә кергәч укытучым мине татар әдәбияты дөньясына алып керде. Шуннан олимпиадаларга катнаша башладым да, менә хәзер соңлардан халыкара олимпиада этабында призер булдым. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин укучыларга, аларның әти-әниләренә, укытучыларына һәм мәктәп директорларына да рәхмәт сүзләрен белдереп, мактау хатлары, бүләкләр тапшырды. Biz bizning балаларыбыз белән горурланабыз. Монда инде чынлап та зур хезмәт, шушы балаларыбызның, укытучыларыбызның, әти-әниләребезнең улы зур хезмәте. Без алар белән горурланабыз. Аларга инде бик зур рәхмәт, уңышлар телибез. Бу җиңүләр коллектив эш нәтиҗәсе. Ирешелгәннәрдә туктап калмаска, тагын да югарырак омтылырга дип Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева да изге теләкләрен җиткерде. Район һәм шәһәр мәктәпләрендә белем алучы 100дән артык укучы бүген район башлыгы грантына ия булдылар. Алар ирешкән уңышлар күп, әмма алда тагын да зур планнар көтә. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нефтчеләр калабыз халкы һәм кунакларына джаз бәйрәмен бүләк итте. Бүген иртәгә калабызның төп мәдәни учагы булган Мәдәният сараенда «Притяжение музыки» 4-нче халыкара фестивальнең 2-нче блогы уза. Библионефть креатив киңлегендә узучы остаханәләрнең берсен Линә Хәсәншинда күреп кайтты. Нефтче Мәдәният сарае хезмәткәрләренең берсе Любовь Журавлева Росмолодежь агентлыгы грантын ота. Аны тормышка ашыру кысаларында бүген һәм иртәгә калабызда Jazz Focus 1.0 форумы уза. Мы
пригласили спикеров из Москвы. Бүген Мәскәүдән спикер Надежда Толстая үзенең джаз стилистикасы һәм вокалы темаларына остаханәләр уздырды. Иртәгә без тыңлаучыларыбызны Төмән дәүләт мәдәният университеты педагоглары Дарья Лобанова һәм Наталья Толмачева мастер-классларында көтәбез. Это Дарья Лобанова и Наталья Толмачева. Скорее всего, это уже умели делать, просто я делаю, просто. Jazz Focus 1.0 форумы эстрада вокалчылары, артистлар, вокал укытучылары, шулай ук музыкаль белемле һәм әлеге өлкәдә укымаган кешеләрне берләштерүче яңа проект. Катнашучылар джаз вокалының күренекле остазларыннан мастер-классларда катнашу мөмкинлеген бәхет елмаюы дип саный. Я живу в городе Бугульма. Мин Бугульма шәһәрендә яшим. Бала тудыру йортында акушерка булып эшлим. Музыка минем хобби. Әлеге чара шундый зур сирәклек. Кысылган формада профессионалның сиңа белем бирүен туярга, ишетергә, күрергә була. Бездән бары тик игътибар һәм теләк кенә кирәк. Бу форум искиткеч мөмкинлек. Бери, смотри и слушай. Это очень здорово. Я благодарю этот форум за такую прекрасную возможность. Оештыручылар форум кысаларында алынган белемнәрне тыңлаучылар киләчәктә иҗатта һәм эшчәнлектә кулланыр дип ышана. Мастер-класс потрясающий. Все очень здорово прошло. Искиткеч мастер-классы барысы да бик яхшы үтте. Беренчедән оештыручыларга рәхмәт. Үземне җылы каршы алдылар. Шәһәр матур, яшел, чиста һәм кояш белән мине каршы алды. Бу бик шәп. Катнашучылар барысы да иҗади, сәләтле. Бүген килүчеләр арасында беренче тапкыр импровизациягә аяк баскан кешеләр дә бар иде. Шунсы кызык. Беренче тапкыр эшләүчеләр биремнәрне яхшырак башкарды. Знаете, интересно то, что те, кто впервые это делал, справились сегодня с заданиями лучше всего. Әлмәтләрнең янып торган күзләре, кешеләрнең яңа белемнәргә ачык булуы аеруча куандырды, ди остазлар. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда халыкара гаилә көненә багышланган пар балдаклар дип исемләнгән бәйрәм чарасы узды. Анда район җитәкчелеге, үрнәк тату гаиләләр, иҗтимагый оешма вәкилләре катнашты. Гаилә елына багышлап үткәрелгән тантананы безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Тулырак Эльмира Шәрифуллинында. Гаилә гомергә яшәешнең башлангычы булды. Ул кешенең төп терәге, гаилә ул җылылык, мәхәббәт, ышаныч учагы. Шәһәрнең гаилә паркында җыйналган азнакайлыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, һәрбер гаиләгә иминлек теләде. Сезне чын күңелдән котлыйбыз, тәбрик итәбез. Сезгә бик зур рәхмәт. Тантана барышында 2024 елда туган 100-нче баланы хөрмәтләделәр. Юбиляр гаиләләргә истәлек бүләкләр тапшырдылар. Гаиләләребез никадәр бәхетле, тату булса, дәүләтебез дә шул кадәр ныклы була. Бүгенге бәйрәмнең иң күңелле мизгелләренең берсе 50 ел, 60 ел бергә тату гомер итүче парларны бүләкләү. Өлфәт һәм Гөлнур Мусиннар пар канат астында 3 кыз бала тәрбияләп үстерәләр. Өлфәт абый ветеринария институтын тәмамлап колхозда эшли. Гөлнур апа Шуар Абдул мәктәбендә балаларга белем бирә. Алар яшь парларга изге теләктә. Хөрмәтле райондашлар, яшьләр, бигрәк тә барыгызны да гаилә бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Матур гаиләләр корыгыз, тату, тигез, тыныч яшәгез, матур күп итеп балалар үстерегез. Бәхетле булыгыз.
Бу көнне Нишкәбил 2024 ана һәм гаилә матурлыгы республика бәйгесенең муниципаль этабы да узды. Анда балалар бакчасында татар теле тәрбиячесе булып эшләүче Лимуза Мустафина җиңү яулады. Гөлназ Исламова сөйкемле Нишкәбил, Минзилә Вафина уңган Нишкәбил, Зөлфия Исламова назлы Нишкәбил титулларына ия булдылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 65-нче Бүдретал балалар бакчасында спорт һәм сәламәтлек бәйрәме оештырылды. Биредә балалар һәм әтиендәргә походка рюкзак җыярга, балык тотарга, учак ягу өчен кирәкле әйберләр әзерләргә һәм башка биремнәрне үтәргә кирәк булды. 9 золотой петушок. 65-нче Бүдретал балалар бакчасы иртән үк төрле мәктәпкәчә учреждениеләрдән 10 команда өчен кунакчыл ишекләрен ачты. Бер бала һәм бер әти яки әнидән торган командалар үзләренең физик әзерлекләрен, осталыкларын һәм тапкырлыкларын күрсәтә алдылар. 2024 елда Рәсәй президенты тарафыннан игълан ителгән гаилә елы кысаларында безнең балалар бакчасында гаилә туризм, ата-аналар бала үсеше процессында актив кертү усулу буларак дип аталган спорт клубы дип аталган клуб сәгате уздырыла бит инде бүген. Катнашчылар актив рәвештә походка әзерләп төрле сынаулар үтеп туризм күнекмәләрен үстерделәр. Даешевлар гаиләсенә балык тоту биреме күңелләренә ошый төшкән. Алар тәрбияләнә торган балалар бакчасында спорт бәйгеләре еш күренеш. Шуңа этапларның барысы да аларга җиңел бирелгән. Спортивное мероприятие проводится. Спорт чаралары безнең балалар бакчасында бик еш үткәрелә. Балаларда еш кына физкультура дәресләре дә уза. Мондый дәрәҗәдә төрле бакчалар белән бергә узучы чарада беренче тапкыр катнаша. Ә үзебезнең бакчада әти-әни мин ярыша һәм төрле бәйгеләр бар. Шуңа күрә монда катнашу бик кызыклы һәм рәхәт булды. Интересно здесь поучаствовать. Шәһәребездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен инфраструктура үсеш алганга, Сафиннар гаиләсе дә үз көчләрен төрле юнәлешләрдә сынап карый ала икән. Безнең шәһәрдә бөтен уңайлыклар шуның өчен ясалган. Шуңа күрә без бик актив катнашабыз. Бөтен чакырган җирләргә бик яратып барабыз. Рәхмәт сезгә, бөтен оештыручыларга бик зур рәхмәт. Соңгы станциядә катнашчылар өчен привал әзерләнгән иде. Биредә алар җырлап, биеп, чәй эчеп, рәхәтләнеп ял итә алдылар. Нәтиҗәдә барлык командаларда лаеклы номинацияләр һәм истәлекле бүләкләр алды. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.